калабыз Яршалланың аллы-гүлле чәчәкләргә күмелгән чагы. Сары, кызыл тюльпаннарның нинди төрләре генә юк. Тынычлык проспекты алмагачлар хуш исе белән тулган. Бал җыючы кортларга эш җитәрлек бирде. Бу урамнан һәр көн алтын балык кызлары да үтә. Машина тәгәрмәчләренә күз дә иярми. Мені барбыр есия қуып тұта алмадың. Нәрсе, аяқларымның жетізілген көрдің ме инде? Міне, кеше кеш сенің білен сезонны аштық таки. Велосипедта ердік. Шеп болды. Ой, бүгін арылған оның қарауы. Тәмлетіп йоқладық еме? Әйе, Гүлия. Тик аяқта түгел Хикмәт. Син отырған велосипедларның тәгәрмәчләре дә тизрәк әйләнә. Машинаңныкы кебек. Қаралы, линиясы теки килмес мекен не ул? Әле син белмәдеңме ни? Казанга китте бит ул, универсиадага, анда волонтер булачак. Безнең синең белән аңа әзерләгән сюрпризыбыз инде әзер, бар куналарга кирәк. Монсы шеп. Алсы шулай табигатькә дә чыгып ясыйсың уни рәсемнәреңне. Әйе, урамда саф һава, рәхәт, кошлар сайрый. İlham килер шу вакытта. Хәзер кемне ясыйсың син, бик матур ханым? Мин бер таныш кызымны ясыйм. Башта карандаш белән ясыйсың инде. Башта күзләреннән ясый башлыйм. Шулай да иң беренче син аны фотосына карыйсыңмы? Йөзләрен күзаллап ясыйсыңмы? Мин фотографияга карыйм. Анары уже ничектер үзеннән үзе килеп чыга. Синең рәссам буларак кешенең йөзенә карагач иң беренче нинди йөз чалымнарын төшерәсең? Мин иң беренче күзгә карыйм. Ул бала чактан килде инде минем. Күзләренең күз карашлары. Мин кешенең, например, күзенә карый алмыйм. Но ясаганда мин бүтән нишкәлекләре белән ясарга тырышам инде. Потому что миңа бүтән кеше әйтә, сезнең портретларда күзләр янып тора диләр. Кара күз булса да зәңгәр, бүтәнесе дә. Гомумән портрет башта сатып алам подрамник. Подрамникка бу холст дигән материал. Анары грунт, менә бу ак краска, ул шундый грунт. Грунт белән каплыйм. Үзеңә име? Әйе, шуннан ул кибә. Бер көн киптерәсең аны. Иң беренче йөз формасын китерәм. Аннары күзләрдән башлыйм. Борынын, авызын. И аннары ялгап китәм гәүдәсен. Шулай итеп ясыйм. Без институтта укыганда минем укытучым бар иде. Владимир Яковлевич Акимов. Ул шәһәрнең таныклы шундый шәхесе инде, художнигы, заслуженный. Ул безгә өйрәтә иде. Башта портретны ясаганда иң якты җирләрдән, например, битләрдән, потому что алар, чыгып торалар, әйме? Бурын, например. Аннары шуңа ялгап уже күләгә шулай итеп төшерәсең. Менә шулай масляный краска шулай ясала дип өйрәтте. Менә беләсеңме, мин дә беренче сыйныфта укыганда бик матур итеп үрдәк рәсем ясаган идем. Минем ул бүгенгедәй хәтеремдә, әмма дә ләкин менә мин кеше сүрәтләре төшерергә, менә шулай синең кебек портретлар ясарга беркайчан да яратмадым. Чөнки кешене сүрәтләп булмый. Аны ясау авыр. Менә бу синең нәрсәдән килә шушындый талантың? Минем апам белән әни һаман да искә төшерәләр. Мин бәләкәй булганда, яшь булганда, бүтән дәфтәр битләренә, бүтән абойларга күз ясый идем. Аннары үземә бишле билгесе куйдым. Шуңа әни гел ай сайын абойлар алыштыра инде. Һаман искә төшерәләр. Менә шулай синең ничек көн сайын портретлар ясыйсың килеп тора? Әйтеп узганча, мине институтта укытучым илһам биреп тора иде. Вообще тормышта миңа әнием һәм апам, алар иң зур киңәшчеләр мине, таянычларым. Минем еще кызым бар, 2 яшьлек кызым, Асыл исемле. Ул минем күңел үстерүчем, яраткан кызым. Менә бу портретны кайчан ясый башлаган идең инде син? Гомумән узак ясыйсыңмы аларны? 6-7 сәгать. Алсу минем бит сиңа бүген 3 көнлек биргән заказымны алырга килешем иде. Әзермисең әле ул? Илсия, әзер. Әйдәгез өйгә кереп алабыз.
эшләрем. Икесе менә. Бу минем ике дус кызларым. Ире белән бу дус кызым тоже. Синең башка эшләрең кайдасың? Үзеңә гел калмыймыни берничектә? Илсия кала, портфолио бар минем, күрсәтәм. Бу Линиза өчен зур сюрприз булачак инде. Үзәл универсиадага Казанга китте. Молодец. Бик матур кыз, бик матур. Мәскәүдәге дустым Гөлнара шалтырата. Сәлам, ни хәлләр? Идеме? Әйдә интернеттан күренеп сөйләшик әле. Кушам, әйе, күренәсең. Синең теге юлы миңа бүләк иткән заколкаң бик ошады. Нәрсәдән ясадың син аны? Кибетлекеннән дә матур, оригинал килеп чыккан. Бу материал япон полимер глинасы дип атала. Ул бик җиңел, хуш исле. Безнең телдә әйткәнчә зефирга охшап тора ул. Мин аңардан чәч каптыргычлары гына түгел, тун букетларын, бутоньеркалар, волка, волдаклар, брошь һәм абазакларны төрле чәчәкләр белән бизәймен. Миңа эшләп күрсәтә аласыңмы хәзер? Эш барышын күрәсем килә. Әйе, күрсәтә алам. Мин әле бүген как раз волка ясарга җыелган идем. Волканы ранункулы чәчәге белән бизәймен бүген. Миңа бу чәчәк эшләр өчен полимер глинасы кирәк. Стек клипова, глинага бер кисәгенә майлы яшел краска кушабыз. Икенче кисәгенә ол краска кушабыз. Калган глинаны пакетка төреп куям, һава кирмәсен өчен. Һава кирсә, ул бик тиз ката һәм эшкә уже ярамый. Яшел кисәктән чәчәкне үзәген эшли башлыйбыз. Түгәрәк ясыйбыз. Соңыннан алты кисәк таш ясыйбыз. Чәчәк үзәгенә беркетеп куябыз. Шулай ал султажларын җыябыз. Менә шулай чәчәк ясала. Соңыннан мин 24 сәгатьтә кибәргә куям. Чәчәкләр кипкәч, волканың заготовкаларын алам. Шул заготовкаларга чәчәкне суперманент клеенә беркетеп куям. Әйтәле, син мондый матур һөнәрне каян өйрәндең соң? Мин интернетта шул материалдан эшләнгән чәчәкләр белән люстра күрдем. Бу мине бик кызыксындырды. Һәм мин эшләп карарга булдым. Менә бер ел бу эш белән шөгыльләнәм. Минем эшләрем хатын-кызларга бик ошый. Теләге булган һәрбер кеше моның белән шөгыльләнә ала. Кеше матурлыгын күреп, йөздәге пропорцияларын ясау, ул ой-хой осталыкны сорый. Хәтта пейзажга караганда да аны катлаулырак диләр. Рәссамның күңел җылысы да мондый эшләрдә бик көчле булырга тиеш. Кичә безгә кереп чыга алмадың инде. Күпме көттем мин сине. Өйгә бер матур әйбер алган идем. Күреп киткән булыр идең. Ярый. Шулай әйтербез, ярый. Иртәгә җибәрим документларны. Ярый, сау булыгыз. Пока. Исәнмесез? Исәнмесез? Сездә әллә аш бүлмәсе өчен генәме җиһазлар? Бездә аш бүлмәсе өчен генә түгел, бездә барысына бар. Бездә заказга ясатып була барысында. Кирәк булса, кухня аш бүлмәсенә кирәк булса, йокы бүлмәсенә кирәк булса, шкафлар, шкафлар, менә встроенный дип атала инде. Безнең алгы бүлмәдә прихожаяда зур гына урын бар. Менә шуңа инде нинди дә булса, без уйлыйбыз инде түшәмгә кадәр шкафлар ясатып, хәзер бит инде
передвижной ишекләр белән ясалган шкафлар бар. Менә шушындый әйбер кирәк иде. Без үзебез размерларны үзебез алырга барабыз, үзебез үлчибез, үзебез шунда урында договор төзибез. Нинди бәягә рассчитывайте, без шушындый бәягә туры китерергә тырышырбыз. Менә сезнең примерный размерларыгыз бармы? Менә мин үзем якынча язып алып килгән идем мин. Шуны аңласагыз инде. 390. Ярый, мин сезгә алданрак шутлап әйтермен. Якынча бәясен. Күпчелек кешедә күргәнем бар, матовый ишекләр. Менә андый булмасын иде. Нинди дә булса бүтән вариантлар тәкъдим бар. Минем бер сезгә бик әйбәт бер вариантым бар. Әйдәгез сезгә барып күрсәтим әле шуны. Менә сезгә минем менә шундый бер тәкъдимем бар. Менә бу яңаша ишекләр. Монда көзгесе рәсем белән, калганнары алдырылган амальгам белән була. Ул кайсы ягы белән җайлы сезгә. Сез матовыйны яратмыйм дидегез бит инде. Быяклап сөрткәндә сезнең бер нәрсә дә кырылмый да, чиста сөртелә. Арттан амальгам белән алдырылган була ул. Менә эшләрен нинди төс белән телисез, нинди размерда һәм дә ки нинди биеклектә үзегез ясарга була. Менә бизекләрне төрлечә төшерергә була. Төрлечә рәсемнәр безнең каталогта бар. Барысында карыйсыз, сез үзегезгә ошаган төсләрне үзегез сайлап, үзегез теләгән төсләрне ясыйбыз. Менә шундый фотопечать рәсемнәре белән куйсаң була инде. Күңелеңә нәрсә ята, шуны куясың инде. Сифаты буенча әйткәндә, менә без барыбыз үзебезнең цехка, сезнең алда күрсәтербез, ничек ясала ул мебельләр, нинди кромкадан, ничек иттереп чыгарыла. Без барысын да үзебез ясыйбыз һәм безнең бәяләр дә инде үзебез ясагач, әлбәттә, арзанракка чыга. Сезгә йокы бүлмәсенә кирәкме соң? Спальный гарнитур. Андыйлар бар безнең. Чит шәһәрләрдән кайтартылган фабрика. Фабричный мебельләр бар. Экологик яктан бик чиста, төрле размерда. Хәзер бит инде безнең клиентлар нинди размер теләй, шундый размерга бик тырышабыз ясарга. Түгәрәк, минем түгәрәкне аласым килә. Түгәрәк стөлме? Юк. Түгәрәк йомшак. Ансында заказ буенча кайтартырга була. Дизайнерыбыз бар. Бер бик матур гына кызыбыз. Ал бүтән әйберләрне үземне килә клиентларына күрсәтә. Нинди дизайн төзү, ничегрәк матуррак иттереп ясарга, ничегрәк предложениелар үзләренеке була. Бүтән размерларны да ул салдырып китергә может, һәм договорны төзеп китергә может. Шул бер кеше размерларны алып кайтты, компьютерга керттек, бүтән размерларны цехка бирәбез производствога уже, һәм дә ки ул китә эшкә. Янәсе, то есть распиловка дип аталган. Распиловка китә һәм кромкага, аннары саңжы аны тишеп җыярга китә. Безнең клиентларыбызга төрле тәкъдимнәребез бар. Рассрочка бар, через банки, бүтән банклар белән кредит эшләбез, кредит буенча алырга була. Икенчедән, безнең гарантия 1 ел мебельгә, сатуда инде 5 ел эшләбез. Безнең Аллага шөкер барысы да әйбәт. Бер клиентның да безгә килеп тавыш куптырганы, барысы белән намус белән эшләбез. Тырышабыз. Һәм дә ки көтеп калабыз барысында. Менә цехыбыз бар дидегез, ул бит шәһәр эчендәдер, әйме? Ул шәһәр читендә. Чөнки анда төрле атмосферага начар һава итмәс өчен ул шәһәр читендә. Менә сез әйттегез, барып карарга да мөмкин дип, менә минем вакытым да бар, бәлкем алып барып күрсәтерсез. Миңа инде ул заказать итәр өчен дә ышанычлырак булыр иде. Ярый, сезнең өчен инде Алла бирсә хәзер менә китербез, шалтыратам да. Барып карый алырбыз.
ішілік кірдік, кіргені. Узығыз, міне береге қойыңыз. Әйбәт етіп ішледіңіз ме? Ең яқшы еші кіші. Яқшы. Сіз мені қазір ұнаштырасыз мысал? Қазір күш ұрыншылып кетеміз. Барысы да әзір болсын. Яқшы. Тапшыруның спонсоры Ишмәкәр Әхмәтов Мегастрой сәүдә үзәгендә йорт җиһазлары тәкъдим итә. Заказга һәм фабрикадан китертергә мөмкин. Телефон 91 99 45. Үлсия жете бетіңді сезесің сен ана. Міне шақсан өзім bu араларда ордым. Міне бірнеше күнге генә мен хәзер эшпен Стамбулга барып кайтам. Анда берничә эш генә, узак түгел, тиз генә. Ял итәргә өлгерә алмаячакмын. Ә менә кайткач, синең балаларның шулай ук укуы бетә, әйдә бергәләп барабыз кайрабыз. Берничә вариант мин изләп карадым инде. Бар, берничә вариант бар. Тик Үлсия юк кына димә. Линизаны шулай күндерәбез. Резама? Я теплоходта елга буйлап чыгып киргә була. Кама буйлап әйтик мәсәлән. Астрагына хәтле барырга була. Шәт әйбер. Уфа якларында, башка якларында. Тауга менә торган шундай туризм да оештырган. Шәт бит биеккә менәсең тауга. Рюкзаклар алсып. Шулай гайбәт. Инде диңгезгә барырга да була. Һәм тагын берничә вариант бар. Ансы инде ярак карагылсыя, син яратканы чит илгә, чит кирәк. Анда архитектура, андагы гүзәллек, андагы моторлык, андагы жылы диңгез сиңа ошаячак. Ансын әлегә әйтмим пая икәнен. Барабыз. Дөресен әйткәндә Гүлия, әле гел уйламаган идем бу турыда. Нишләптер вакыт җитеп бетмиме? Кызыклы тәкъдим ясадың әле син? Әйбәт булыр иде инде, шөйләп барсак. Булды димәк, килештек. Безнең хәзер Ленизага 2 сюрпризыбыз булачак. Беренчесе сәяхәт, икенчесе үзен бүләк итәбез. Зур портрет. Менә дигән шибәр Ленизабыз. Шәфит. Әмма Илсия акча мәсьәләсенә килгәндә, бер шулмагыз. Минем быел бизнес эше бик шәп барды, гөрләп барды. Финанс мәсьәләсен үзем каплыйм. Менә сезгә шундый зур бүләк ясарга булдым әле. Барабыз.